Hürmetli dostlar, biz bugün tağın seyahatte Şuvaşstan'ın Batır rayonu Şığırdan avuluna konakka keldik. Intertat jurnalisti Zile bilen. Tanıştırabız mı tamaşaçılarımны Şığırdan bilen? Eyde gittik. Исәнмесез? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Әйбәт кенә. Ничек Шığırданда халык яши? Во яши. Эш бармы? Эш урыннары бармы? Бар, эшлибез. Сез үзегез кайда Юк, эшлисез? мин пенсионер әбине бит хәзер әбине. Ураза китәсездер инде. Ураза кетәбез Алла теләсә. Тотачаксызмы? Обязательно. Һәр елны тотып бардык, тотабыз Алла теләсә. Әйтәләр, авылда бик нык динне тоталар. Мәчетләр күп диләр. Мәчетләр күп, дөрес яшьләр тоталар. Яшьләр намаз укыйлар. Бик каты бездә дин куатлы, Аллага шөкер. Йортларыгызда матур төзек күрәм. Каян килдегсең? Казаннан. Без Шığırдан үзәгенә килеп туктадык. Менә шундый үзәк инде. Әле күрсәтербез йортларны да. Шığırданның мәдәният йорты. Хөрмәтле дуслар, менә Шığırдан авылының мәдәният йорты һәм мәдәният йортының җитәкчесе, шуның хәле матур, сөйкемле ханым Миндания ханым. Хәерле көн, Миндания апа. Исәнмесез, хәерле көннәр. Мәдәният йорты дәрестән дә безнең шаулый ансамбльләребез бар. Туты матур татар җырлары, татар халык җырларына матур иттереп шундай очрашулар уздырабыз. Миндә менә татар авылларында әле менә яңа гына бетте концертларыбыз. Һәр авылда, һәр татар авылында шундай матур программа төзеп, һәр авылда татар концертлары төзеп йөреп чыктык. Моны инде безнең элек-электән шундай авыр тормыш юлын үткән ханымнар, тылавиклар дип әйтгәндә, менә алар үзләренең кул эшләрен менә шундый итеп саклыйлар. Алар инде менә саклап безгә узак саклансын дип бүгенге көнгә кадәр сакланды һәм киләчәктә дә шундый матур эшләребез саклансын дип безнең кулыбызга тапшырдылар. Менә бу эшләр дәрестән дә бит инде менә аның чигү җипләре, ул матур итеп төзелгән рәсемнәре, алар инде менә безгә бу кул эшләре кич белән килеп, шулай менә шундый матур кул эшләре эшли торган түгәрәкләребез бар. Шул түгәрәккә килеп безгә күрсәтеп җибәрәләр, кайсы җирләрендә нинди матур эшләрен башкарырга дип. Без үзебезнең татар икәнебездән ялмыйбыз. Кая барсак та татар телендә сөйләшәбез. Безгә татар теле иң кирәкле һәм иң безнең өчен, үзебезнең яшәүебез өчен дә гомер буе кирәкле әйбер. Шуңа күрә татар булып калабыз, татар булып яшәрбез, Алла бирсә. Халык инде тырыш бездә. Әйтәм бит әле, кунак җыярга булса, например, иртәгә туган көн уздырыргамы, я булмаса башка төрле кунакмы, я уйламаган җирдән кулга килеп төшә икән, безнең кибетләребездә бөтен татар халкының хәләл ризыклары кибетләрдә сатыла. Менә бернинди проблема юк яшәр өчен, тырышырга гына кирәк. Тырышлык булса, бөтен нәрсәне эшләп була һәм эшле халык инде тырыш. Менә йортларга карыйсыз, йортларны күрәсез. Менә бөтен нәрсә инде халыкның тырышлыгы белән. Менә бу безнең мәктәбебез. Бу инде профессор Фейзов Әнвәр Закиевич Фейзов исемендәге мәктәп. Монда инде балалар татар телендә, рус телләрендә бөтен фәннәрдән укытучылар бар. Әйдәгез шушы мәктәпкә кереп, танышып чыгабыз. Һәм инде аларның матур итеп бизәлгән музейлары да бар. Һәм һәр тарихны сезгә сөйләп аңлатырлар. Мәктәбебез шундый чиста, җылы, бөтен нәрсә кирәк, бөтен нәрсә дә бар. Түгәрәкләр эшли, укытучылар җитәрлек. Шундый зәвык белән ясалган бина. Аллага шөкер, балаларга каядыр барып укырга түгел, барысы да менә шушы авыл ичендә. Исәнмесез? Исәнмесез. Мин менә бу мәктәптә татар теле дәресләре алып барам. Исемегез, фамилияс? Ишмуратова Сания Мәүлет кызы. Менә бу атнабызның татар теле атналыгы һәм атналыгыбызның беренче көнен без фронтовик язучыларга багышладык. Фронтовик язучыларның әсәрләре буенча ясалган рәсемнәр менә монда урын алып тора. Әле балалар да үзләренең рәсемнәрен куйганнар. Бу балаларның рәсемнәре бар ди. Менә безнең Шığırдан егетләре, исәнмесез? Ничәнче сыйныф бу? 5-нче А. 5-нче А? Хәзер нинди дәрес булачак сезнең? Математика. О, иң яраткан дәресегездер инде, әйме? Сезнең сыйныфта ударниклар күпме, отличниклар күпме? Ударниклар. Кемнәр ударник? Мин. О. Таныштыр әле үзең белән Шığırдан җегете. Исемең ничек? Ильяс. Ильяс, сезнең гаилә зурмы? Син ничәнче бала? Икенче? Тагын кем бар сездә? Annem, малый var.
Абый. Sizin ailede 2 bala, şulay mı? He? Bizde et. Bizde 6. Sizde 6, sizde? Et. 3. Bir sonraki tirege. Sizin sınıfta neçe bala okuyduğunuz? 12. Kızlar isenmişsiz? Sevimsiz. İsimleriniz neçik sizin? Aysine. Neçik sizin bunda okullar var, neçik tanışlar? Bik yakışı. Mektepte okulda bir yaşı. Bütün şartlarda var. Sizde tatar kitapları jite misin? Bizde Tatar kitapları bir katı es, kitaplar bizge bir kayıtmay, sırayımız, yazarımız, ni. Busa bir katı eybet bulur idi, bağlar bir katı Tatarca kitapları okumak idiler. Әйдәгез бездә үз чиратыбызда Казанга мөрәҗәгать итик. Әгәр дә сезнең китапханәләрдә татар китаплары артык булса, сез Чувашстанның Шыгырдан урта мәктәбенә татар китапларын җибәрә аласыз. Монда татар китапларына бик сусыйлар. Менә күрәм, бу китаплар инде Муса Җәлил элеккеге укыла таушалып беткән бит бу китаплар. Белгән булсак, мин үземнең өемнән алып киләдерим сезгә. Kongressda işlevçiler, bile sizge bir zor müracaatimiz var. Bizge Tatar kitapları bilen yardım ite almazsız mıken? Bizge şu kadar Tatar kitapları yetişmiyor. Sizden yardım kitap kalabız. Миңа калса, сезнең мөрәҗәгатьне ишетерләр һәм сезнең Шыгырдан урта мәктәбе татар китаплары белән тулыланыр дип уйлыйм. Ышанып калабыз. Şanıp kalabız. Mine bu 6. sınıf okuşları, bu benim klasım, benim okuşlarım. Mine alarını bik yaratam. Alar bik tırışıp Tatar tilini öğrenirler. Mine biz 100 kişimiz bilen Tatar tili kitapları buldurga tırıştık. Biz akşama da kübüsünü aldım. Hem alar mine bu kitaplarını rahatlanıp okuylar. Alar bilen kızıksınlar. Hem yüzleri de kileşekte Tatar tilin yaklavçı hem saklavçı bulacaklarına ışanıp kalan. Арагызда татар телендә шигырьләр язучы, хикәяләр язучы балалар юкмы? Tilevçiler var. Eminim mine üzümden okuşum var. O hazırki vakitte mektepte okuta başladı. O 6. sınıfta yaza başlagan idi. Onun 2 kitabı çıktı. Benim okuşum bu. Ben de gururlanam şu kadar. Менә бу тарих укытучысы Миләүшә ханым. Исәнмесез? Исәнмесез, Миләүшә ханым. Әйдәгез, музейга керәбез. Мин сезгә бераз музейны күрсәтәм, таныштырып китәм. Безнең музейыбызны менә 2010 елны Бөек Җиңүнең 65 еллыгына багышлап ачылды музейыбыз. Безнең инде музейда укытучылар, һәм инде мәктәп директоры Сания Самат кызы Калайбашева бик зур тырышлык куйды менә шул музейны ачуга. Һәм инде авыл халкы үзләренең өйләрендә нинди әйберләре бар, алар инде безгә шул әйберләрне, экспонатларны җыярга бик ярдәм иттеләр. Безнең авылыбыз иң борынгы авыллардан санала. Ул 16 гасырларда барлыкка килә. Иң беренче булып бу җирләргә йомышлы татарлар килеп урнашкан. Шуннан соң мишәрләре килеп, авылыбыз зурайып китә. Төрле яклардан мишәрләр килә һәм инде авылыбыз үсеп китә. Безнең авылда терлекчелек, игенчелек, сәүдә эше белән шөгыльләнәләр. Шуңа күрә инде авылыбызда тырыш халык яши. Бүгенге көндә безнең авылда 7 мәчет эшли, 2 урта мәктәп, 2 балалар бакчасы, мәдәният йорты, китапханә, хастаханә, шулай итеп авылыбызда безнең шундый авылыбыз зур. Һәм инде бүгенге көндә авылда 7000-гә якын кеше яши. 6300 без әле санап чыгардык история дәресендә 6300-дән артыграк даже кеше яши. Mine bizning okuşlar tarafından da bu işlendik. Hem şulay okuşlarının da zor kuşu koyuldu. Mine şunda stentlar yasaldı. Mine onun sol yağında bizning urnaşkan suğuş veteranları. Bular suğuştan isen sağ qaytıb, indi sonundan mine üzerinin kişilerin kolkozga koygan kişiler. İkinci yakta mine 10 yakta suğuştan ise qaytmagan hem büyük vakit dağlarının kübüsü bilgisiz revişte yuvalgan soldatlar isimli bilirler. Bunlar bütün bizim oğlumuzun kişileri.
Менә бу мәктәпнең җитәкчесе, бик уңган, булган, бөтен яктан шундый эшләрне башкарып килүче Сания ханым Саматовна. Менә бүген үзе аның белән инде шундый матур итеп интервьюлар алдыгыз. Сания ханым, ничек мәктәптә укулар бара бүгенге көндә? Бүгінгі күнге барсы да әйбәт, оқулар яхшы бара, экзаменларга әзерләнәбез, уку елы ахырына якынлашып килә. Шулай да мәктәп өчен Казаннан нәрсә сорарыгыз бүгенге көндә? Казаннан Татар теле китаплары. татар теле китаплары килә инде безгә. Әдәби уку буенча китаплар җитешми. Чувашия яшәгәнгә күрә безнең китапларга зур кытлык. Биюче группалары бар. Менә шундай матур күлмәкләр, шундай булса ярый, беркем дә отказ бирми. Потому что бит инде Татарстанда яңалардан яңаны алыштырып торалар. Ә инде менә мәктәпләргә шундай безгә китаплар, читекләр, итекләр дигәндә нәрсә дә ярый. Менә шундай белән матур иттереп без аларны алыр идек, рәхәтләнеп поезыбыз итер идек. Менә милли киемнәр самый главный инде. Менә милли киемнәр, татар стиле китаплары самый главный кирәк инде. Менә ник дисәгез, инде сорарга ничектер ят та шикелле. Ә бер яктан карасаң бик кирәкте. Татар баласы, татар китабын укып үсә икән, аның киләчәге татар булып калуы. Инде инанабыз, анарга дөрес иттереп тәрбия ала китапларны укып. Һәм инде дөрес тәрбия алган бала иң акыллы, уңган һәм үзенә кирәкле профессияне сайлап алачак дип үмитләнеп калабыз. Менә барыбыз да шундый өметтә яшибез инде. Хөрмәтле дуслар, менә Шыгырданның урталык мәчетен күрәбез. Нинди матур ак кирпечтән. Көн җылына башлады, әле кояш югалган иде. Ә хәзер без хәләл колбаса җитештерүче уңган кешеләр янына барабыз. Шулай диделәр. Шыгырдан авылының матур уза торган Сабантуй урыны. Менә монда матур иттереп куаклар, ел сайын эштәре бара, куаклар утыртабыз. Инде җәйкен менә хәзер инде тотына, менә Сабантуйның сәхнәсен күрәсез. Менә бу елда 21 елда безнең соглашение төзелде Дыржанов районы белән һәм Сабантуй бергә узачак, Алла бирсә. Менә бу яңа урам, бу инде атала безнең Рублевка дип атала. Менә монда бөтенесе дә яшьләр яши торган урамнары асфальтировать ителгән һәм инде яңадан яңа йортлар истәлеп төзелеп тора. Менә тагын бер мәчет күрәм, бусы агачтан эшләнгән. Мөслимә мәчете дип атала. Менә күрәсез, бу Мөслимә мәчете, анда кирип күрсәгез дә була, татарны үтә башка урамнан киргә кирәк була. Бу Мөслимә мәчете. Безнең бер меценат инде менә Купкенов Мисеит үзенең хатыны инде вакыйлыкка күчте, шул хатынының исеменә матур иттереп мәчет төзетте. Ә сездә нәрсә белән күбрәк шөгыльләнәләр халыклар? Итчелек, терлекчелек белән заниматься итә халык бездә. Авылда эше бармы? Авылның içində эш менә шул терлекчелек белән инде основной үз эшләрен башкаралар халык. Халык бай яши сездәме? Халык тырыш. Бездә бөтен эчүчелек юк бездә. Алай урамда Дин тоталар. динне 8 мәчете без эшләп килә. Динне тоталар. Ә менә Тукай районында булган идек без. Тукай авылында булдык, шулай бит? Тукай авылында, анда бер генә мәчет төзегәннәр, халык аерылмасын дип. Мәчетләр бездә менә шул авылыбыз зур булганга күрә, һәр бер үзенең участогында һәр берсендә дә мәчетләр бар. Шуңа күрә яшьләр дә тартыла дингә. Инде менә мәдрәсә без эшләп килә. Мәдрәсә инде менә кич белән укулар үтә. Һәр бер кеше теләге булган кеше үзенә дин буенча белем алалар һәм инде үзләренә сертификат алалар. Һәм инде сертификат алгачыннан инде үзләренең эшләрен һәр берсе белеме белән башкаралар. Кунакларыбыз да шундый матур иттереп итә. Сездә 2-шәр этажлы йортлар төзиләр, Йортлар шулаймы? 2-шәр этажлы. Ну, халыкның балалар күп. Инде менә һәр берсе яшьләр бит әле яшьләр авылдан китми. Китсәләр дә яңадан укуларын бетереп тәмамлап, яңадан авылга әйләнеп кайталар. Монда хәләл ит ризыклары җитештерәләр инде. Исәнмесез? Мин Чулпан Пазюкова, бу цехта технолог булып эшлим. Бу цех безнең производственный цех, колбасалар җитештерәбез без монда хәләл. Безнең цехта әлеге моментта 7 кеше эшли. Ә менә итне кайдан аласыз? Үзегез Шыгырдан кешеләреннәнме, әллә үзегез ничек? Безнең үзебезнең хуҗалык бар. Итләр, атлар, үгезләр, терлекләр тотабыз. Аннан кертәбез безнең сую цехында суюла, үзебездә үгешкәртәбез. Бу гаилә бизнесы кебек Бу килеп гаилә чыга. бизнесы да безнең. Ә кайчан башладыгыз бу эшне? Безнең 2013 елдан бирле эшли. Гаилә эше. Ә малайыгызны менә үзегезнең эшегезне дәвам итүен теләр идегезме? Әлбәттә. Бик интергә эшләтергә инде аларга эләтергә киләчәктә аларда бит инде. Шулай. Ярар, эшегездә уңышлар сезгә. Рәхмәт.
Bu ise Şıgırdan'ın Nariman uğramı. Bunda bir türlürek yurtlar şulay mı? Hayır. Şimdi bunda yanı yurtlarını tege maturay tabiralar indi yurtlar kaysı yanına istep koya. Yurtlar her birisi de yüzenin proyekti bilen her birisi 100 kişi yüzenin yurtun türlü proyektler bilen tizi. Senler misiniz kızlar? Sen nesiniz? Ay temli ister çıkargansız. Şu sakilmese de aşağısını getirip duratırsan. Nичего, bulatırgan her. Bizde özümüzde pişe piroklar, beyakta fruktlar. Bu sizdekine şulay işlenemi? Bizde gene pişirilir. Bu yaş gelin ipiye dip atalar. İlençip katkış irbile kız, yigit bile kız. Kız kişi şuşunda ipi yaşadı. Kadınlar kızlar çocuklar yasıyorlar. Salak yasıyoruz. Çekçek yasıyoruz. Yaratып işleybiz, kolektivimiz bir katı yakşı, bir kızlar bir katı yakşılar. Birbirimizge sağınıp kileriz. Sağınıp kileriz, bir katı kilmeklep kileriz. Sani rapavla. Sen misiniz? Asortimentimiz büyük bir gerek yakşı salatlarını alırlar yakşı. Heybet üte. Şulay dikkat men şatlanıp işleyim dikkat yaxşı. Siz özünüz mında konditor olup işleysiniz? Başla işleyimiz. Kandırol işleyim. Gününe neçe şunday pirog Ya pişiresiz? Allah bizden dikkat ekip sana bitirip bildirdi endi. Yüzlep pirog işlegeniz var mı gününe? Yüz kredilinde bizim bir katı gidebiz. Katalar. İçizde buladı. Dikkat ekip gideriz. Katalar, bir katı. Kullar ağrımay mı? Yok arımay rengen. İyide pişirge vakitiniz kala mısın piroglarına? Bu katlı da yasıyız indi. Pişiremiz. No. Resim çektiğinde Da türlü bu var. Da. Pişiremiz de yanından alıp gideriz. Bizim iyiler pişirip duran vakit yok. Mine bizni tinglovchilarimiz endi o'ylayacaklar, mine Şagırdan da şunun hadli temli şekşekler pişireler. Bu şekşekni nişik iş şartlarında pişirirgesiniz deb, belki sirleringizni bizning bilan da o'rtoqlashirsiz. Bu çekçekler pişirirge indi küvey birler gerek mi? Mine hazır mı size küsetip çıran, nerseler salır basın. Kamarın, mine şunday kamır kilip çıran bizden, şunday kamır kilip çıgar için. Başta mine 5 yumurka salabız, 2 yumurka sarısı salabız. Bir şiputkana diyelermeydi tuz salabız, 1-2 şiputka pisuk salabız. Hem şunu mikser bilen eğlendiremiz. Şunlarga bir 1-2 kaşık bal kaşığı mayonez salabız. Şu mikser bilen butayımızda ön kuşup kamır basabız. Ne şunda kamır kilip çıkayım diye. Bal alabız, balını eritemiz de şu kamırını pişirgenden bitinde. Bunun içinde tügerek bağırsaklar gelip çıkar, küçükine bağırsaklar. Şularını şu balga buta birge yasap koyabız. Şimdi çekçek gelip çıkar. Rahmet öğrettiğiniz için Allah bilse koyatkaç işlep kararız. Biz Qozonga köçtenişler alırga niyetledik. Zile nerse alabız? Men o'zimga ipi olib qaytam. Ham shulay sut produksiyasini olirga niyatim. Aytib qotiq, qo'ymoq, irimshiklar, bunda bilan sirlari bitamlar. Eyda men de alam. Bag'ila pa ayda mo'raylikda olg'ali halal bit. Eyda alayık. Eligina yong'ina pishib chiqqan, jib-jili. Kassaga keldik. Ayberlarni boshlatamiz. Temli bulsa tankilemiz var. Sen de biliriz.
kişi bay bular. Bilgen kişi bay bular. Çok hatta şarkı